2 ноябрьдән 8-на кадәр Идел яшьләр үзәгендә Осыл дип исемләнгән татар балалар лидеры мәктәбе үткәрелә. Ул быел мәктәп балаларының каникул вакытына туры китерелгән. Бу хакта Татар информ агентлыгында узган матбугат конференциясендә хәбәр ителде. Журналистлар сорауларына Татар федераль милли мәдәни автономиясының башкарма директоры Миләүшә Шәрәпова һәм Идел яшьләр үзәге җитәкчесе Ләйсән Сафина җавап бирде. Оештыручылар әйтүенчә, әлеге проектның максаты актив татар балаларын барлау. Шулай ук күпләп татарлар яши торган төбәкләрдә балалар белән эшләү өчен аерым үзәкләштерелгән тармак булдыру. Бер атналык Осыл лидер мәктәбендә балалар өчен гамәли дәресләр, түгәрәк өстәлләр, татар интеллигенциясе вәкилләре белән очрашулар уздырыла. Бу проект инде 11-нче ел тормышка ашырылып килә, ягъни аның инде үзенең бер күпмедер дәрәҗәдә тарихы, моннан инде 1000-нән артык бала узды әлеге проекттан, шуңа күрә безнең күпмедер дәрәҗәдә алып әйтер нәтиҗәләре бездә бар. Татарстан Республикасындагы Казанда үткән чараларында катнашсыннар һәм дә инде үзләренең өлешләрен татар милләте өчен кертсеннәр.